Мияке районы элекке елдәр, қырғыз Мияке ұлысы биләмәләрендәге ауылдарды үзесен алған. Күсіп келеусе халықтар бындағы башқұрттардың бұрын-бұрындан яшәгән қанундары менен яшәп алып китә. Малсылық, игенселік, сұлық-сұлық, балықсылық, хунарсылық менен шұғылләне башлай. Қылғанлы тау битләудәрі, елқы тұту, бия бейләу үсін ифрат оңайлы була. Тілдің оқшашлығы, бір тамырдан болуы, мен ұрауының ике тармағына қараған күл илі мен менен харайлы, яке сарайлы мендерге үдара аңлашып, аралашып ешерге фұрсат бере. Тіл, ер, мон, ғұрыф ғадет, хүнер кәсіп, милли кейім ұртақлығы менен Мияке яғында тыныс, тату, милли атмосфера орынлаша. Шулай итеп, был ике ырыудың қатнаш ауылдары барлыққа киле. Бүгін біз Мияке районының мына ошындай қатнаш ауылдарының біріхі Саты ауылы тарихына тоқталмақсыбыз. Мияке районының башқұрт ауылдары. Он хигидинсе буат урталарында мең ырыуы ил күлмең ылысы еріне Ырымбур үйәдінен бір түркім башқұрттар көсіп келе. Улардың башлығы Сатый Апкитәров деген удаман була. Оның менен бірге 17 ғайлә килә. Улар үзләрен башқұрттар дип таныта. Хәзерге Күйіргәҙе районына қараған Яҡуп яғынан, Ҡыпсаҡ ҡәбиләһенән булғандар тигән һүҙҙә ҡалған. Үҙ аҫаба ерҙәрен ҡалдырып, икенсе ергә күскән бөтә башҡорттар кеүек, Сатый Атгитаровтың юлдаштары ла ил күлмең олоҫо ерҙәренә башҡорт припущенник булып теркәлә. Һәр ғаилә башлығының исеме тамғаһы һаҡланған. Улар ерләнгән иҫке зыярат әле лә бар. Борынғы халҡыбызның йоласы буйынса һәр бер ҡәбер өҫтөндә таш булыуы мәжбүри булған, һәм бүгенге көндә шундай ташны без уҡығаныйыҡ. Анда шумартылған таш өскі үлішіне ғарәп құрәннән сүре язылған, һәм 1834 йылда вафат былда дейлілген язуларыны ғарәп тілінен татар тіліне көшердік. Бұл инде исбатлы біздің ауылыбызның ертерек келіп шығып, мына шушында яшәуін. Бұл орыннан екінші орынға көшуінің сәбәбі болып тұра, көрші ауыл, Баязит ауыл халқы білен жер һәм пішәнліклер арқасында бәхәс келіп шығып, 7 йыл дауамында сутлашалар, башта Бәләбәй үйәзі сутында, Стәрітамақ үйәзі сутында, азақтан Уфада, губерния сутында 7 йыллық бәхәс тәмамлана. Бәхәс безнең ауыл халқы файдасына болмай, чөнки күрше ауыл халқы бик борынғы язмаларын табып, алар исбатлыйлар үзләренең беренчерәк булып килгәннәрен документально оформить иткәннәрен доказать итә алалар. Сатый ауылы Ияле елгаһы буйлап тау урман араһына күсә. Халкын һулы тимер елгаһы ҡойған ерҙә нигеҙ ҡора. Был төбәктә ер аҫты һыуҙары ағышы үҙгәреүсән, тау араларында ла һаҙлыҡлы урындар осрай. Шушы мәктәптән уҡып шыҡҡан егетләр механизатор булып эшләйләр, алар уҡыған дәүрҙә шушында барыбер экскурсиялар ойошторолдо, аңнатылды, безнең бабаларыбызның урыны шушында изге йортлары икәне. Шуңа күрә бүгенге көндә шушылай саҡлана, зыян китереү юҡ. Без уйлыйбыз инде шушы безнең тарихыбызның беренче билгесе дип әйтик, инде авылыбызның беренче билгесе киләчәк буын балаларына да сакланыр дип. Мияке районының Саты ауылына Ырымбур үйәдінен килгән башқорт припущениктар нигеҙ алған. Саты ауылы эргәһенән тау аша боронғы оло баҙар юлы үткән. Урта Азиянан килгән үзбәктәр туҡтап китә торған Һартай шишмәһе әле лә бар. Ауылға яҡын боронғы ҡурғандар һаҡлана. 1959 йылда экспедиция вақытында археологлар, студентлар белән килеп, шушы курганда
раскопканы уйыштырганнар, белгиле археолог Финишнер жетекчилигиндеги экспедиция шушунда өткөн археологический картага шушуна түшүрүлгөн һәм козылыш вакытында табылган 3 күмелгән урын. Борынгы кешенең сөякләре, аларның аяк очында мал сөякләре табылганы күрсәтелгән һәм 1300-нче елларга туры килә һәм үзебезнең яктан чыккан язучыбыз Азат Магазовның хикәяләрендә дә шушы күргән, шушы тауларның легендалары күрсәтелә. Саты яулы халкы малсылык, урман эше, хунарсылык, кырчылык менен күн итә. Кешеләре эшкә тасыллы, оста, физик яктан көчлү була. Наполеонга каршы яу сапкан 12-нче башкорт полкының заурят сотнигы Ибәтулла Гобәйдуллин көмеш медаль менен бүләкләнә. Авыл осындагы Ибәй тауы батыр исемен һаклай. Башкорт халкы рус дәүләтенә кушылганда, ул рус дәүләте сугышы оештырганда, башкортлар үзләре шушы сугышта катнашырга вәгъдә алганнар, һәм безнең авылдашларыбыз да шушы ата-бабалар биргән вәгъдәне намус белән үтәгәннәр. 1812 елда илебезгә рус дәүләтенә Наполеон гаскерләре басып кергәчтен, безнең авылдашыбызның ир-егетләре дә шушы сугышка күтәрләләр. Архив язмаларында безнең авылдашларыбызның шушы сугышта катнашып Париж шәһәренә кадәр барып җиткәннәре, Париж шәһәрендә Сена елгасында атларын ишереп, исән-сау кайткан авылдашларыбыз да бар икәнен күрсәтә. Әйтик, ул вакытларда шушы сугышта заурят сотник Ибәтулла Гобәйдуллин ул шушы сугыштан 2 көмеш медаль белән кайта, тарих битләрендә саклана. Походный заул Исаул Шамсуттин Яхшыгулов, походный Исаул Файзулла Ишмухаметов, сотник Исхак Искандаров, Харунжи Гумер Яхин, Ирак Европа илләрендә душманны җиңеп, исән сау үзләренең туган якларына кайталар. Шул ук вакытта шушы сугыш елларында һәлак булган авылдашларыбыз Шамас Гайсин 32 яшендә сугыш кырында һәлак була, Габдулхак Яныбеков 32 яшендә, Аль-Мухаммед Гайсин 24 яшендә, Абдулмәҗид Султакаев 27 яшендә Европа душманга каршы көрәшеп, Европа илләрендә һәлак булганнары бүгенге көндә безгә билгеле. Шушы сугыштан җиңеп кайткан 2 көмеш медаль белән кайткан Ибәтулла Гобәйдуллин ул авылыбыз кешесе һәм бүгенге көндә авылыбызда сакланган без басып торган тау Ибәй тауы дип атала. Рәсәй дәүләте үткәргән бөтә халык исәпләмәһе мәгълүматтарында Сатый авылы халкы башкорт припущенниктары дип теркәлә. 1795 елда авылда 33 йортта 150 башкорт, бер йортта 10 яһак татары яшәй. Артабан авыл халкы ишәя. 1845 елда Стәрелтамак өйәдәннән 6 башкорт гаиләһе күчеп килә. 1917 елда авылда 1722 башкорт кешеһе теркәлә. Әмма бар 3 ел үтүгә халык ханы 300 кешегә кәмей. Тимәк, граждандар хугышы осырында башлыса ир-егеттәр күп кырыла. Ә 1920 елда авылдагы 300 йортта 1483 башкорт яшәй. Бу төбәкләр барсы да созлыклы җир була. Монда әйтик, атлар батып, сыер маллары батып, аларны ала алмаганнары турында аларның сөйләүләре легенда булып безгә сакланган. Сатый нәселе бүгенге көндә авылыбызда бик күп кешеләребез шушы нәселгә карый. Гайса нәселе, Бикшентай Муталипов, Байгужа, Тукшура, Морадым, Муртаза, Сүлтәкәй, Әлбәк, Мукай, Шуракай нәселләрен кешеләре бүгенге көндә дуслык белән үзара тату шушы авылда яшәүләрен дәвам итәләр. Архив материалларында 1843 елда ашлык көзге һәм язгы чәчелгән ашлык белән бер рәттән бәрәңге чәчкәннәренә кадәр күрсәтелгән. Бәрәңгеләр үстерү безнең халыкта урын алмый. Һәм менә шушы бәрәңге үстерә белмәү 1921 еллыктагы ашлыкта бик зур әйтик зыян китерә, авыл халкыбызга артык күп зыян килә ашлыктан вафат булалар. Сатый мәктәбенең музейында авылга нигез салган Сатый бабай Аткитәровтан башлап, уга ияреп килгән 17 кешенең тамырларын бүгенге көнгә китереп тоташтырган шәҗәрәләр куелган. Укучылар балалардан шәҗәрә сорыйлар.
Мен язып бердем Раязга, Раяз тикшерген дә. Раяз типтен ныклап караса, менеке дөрес булып өтмәгән. Әзрәк яңгышлыклар булган. Мен тукшыран дип йөридем, ул алай булмаган икән, байгыжа булып чыкты. Аны менә Раяз эзләп тауып алып кайтты. Әбүгалим бабай бар иде безнең, бик дөньяны арсын Тохир бабай бар иде. Нурманов Тохир бабай, Нургалиев Әбүгалим бабай. Олар бик күп сөйлеләре авыл турында. Кашып килмәгәннәр олар. Олар кайда арурак йөр бар, кайда табигать әйбәтрәк. Менә шуны карап килгәннәр алар. Кайда су нык зур түгел, нормальный су. Шулай дип сөйлеләр ие. Таулы йөр өсен мал көтәргә. Менә как раз Сати бабайның йөрен кыргым тап. Менә шуларны уйлап килгәндер дип белмим. Тик бабайлар шулай сөйлеләр ие. Ырымбур ягынан килгән Яугир Кыпсак ырыуынан тамырланган Сатый авылы үзенең батырлары менән данала. Улар арасында башкорт атлы дивизиясының полк командиры Асылгәрәй Нафиков та бар. Брест крепостендә һәлак булган авылдашларыбыз бар. Брест крепосты янында 22 июнь сәгать 4-тә тревога белән артиллерийский подразделение белән чигенеп, 24 июньдә уже сугышка кергән Кауи абый Тимербаев сугышның азагына кадәр үтеп чыккан истән сау йөреп кайтып шушы елларда гына вафат булды. Ул гомер буена мәктәптә укытучы булып эшләде. Үзенең күргәннәрен укучыларга сөйләп тасвирләде. 147 авылдашыбыз сугыш кырында һәлак була. Алар арасында әйтеп үткәнемчә беренче көннәреннән үк сугышта катнашып апрельнең 30 апрель 45 елда Берлин шәһәрен азат иткәндә һәлак булган авылдашларыбыз бар. Япон сугышында катнашып, шунда һәлак булган, батырларча һәлак булган авылдашларыбыз бар. Миякарайның Саты явылында башкорт припущениктар яшәй. Саты авылында оста куллы кешеләр күп. Элекке колхозсы балта остаһы Әнфис Гафаров үзенең улы Юлай менән бергә агас тәпәндәр, мискәләр, кымыз бешә торган көбе, сона, арба тәгәрмәсе, өстәл утыргыстар, умарта, тәҙрә ишек яңаклары, кыскаһы кем нимә һораһа, шуны эшләп бирә. Электән белгән шул миннән китмәде инде ул әтинең өйрәтүе. Ну карап тору, я әйтәм, я менә эшлә, менә эшлә дип бирмәде. Аңа ярдәм итеп шул миңа сеңеп калган инде. Тагы бер сифат, иң яхшы сифатларның берсе булып тора, үзара авыл халкының дус булып, туган булып яшәүләре электән килгәндер дибез, чөнки бүгенге көндә безнең авылның ярдәмчелеге, туганлыгы, бердәмлеге, кунакчылыгы калганнары калган җирләргә караганда нык аерылып тора. Миякер районының башкорт авылдары. Салават яуынан һуң Башкортстанда кантонлык идараһы индерелә. Башкорттарды гаскәри катламга әйләндереү башлана. Дин буйдарына күсеп ултырган харайлы яки сарайлы меңдәр артынса типтәрдәр, татардар күпләп килә башлай. Мәктәптәрдә укытыу татар телендә алып барыла башлай. Шуға күрә йәнле һөйләшкә татар теле элементары ла килеп инә. Әмма шуға қараматтан иң яуаплы мәлдәрдә был ауылдарда борынғы башкорт рухы қалқып сыға. Был төбәктә тыуып үскән ир-егеттәр ил азатлығы өсөн, ватан һуғышында, бүгенге әрме хезмәтендә дан ала. Улар сит яҡтарҙа башкорт халҡының улы булып йөрөй. Башкорт тарихына таяна, башкорт даны менән күтәрелә. Ә хәҙергә туғандар, һау булығыҙ, киләһе осрашҡанға тиклем.